Сәлам дуслар, жәйге яларыма нокта қойып, сезні сағынып бүгін татар эстрада яңалыклары белән сезне таныштырырга дип, мин иркә килдем. Азакка созмый башлыйк. Дамирдан кызыклы репортаж да күрсәтәсем бар әле. Жәй күп кенә артистлар өчен кызу эш вакыты булса, кайберәүләр аны үз рәхәтендә үткәрә. Шундыйларның берсе Татарстанның ат казанган артисты Филүс Кахиров. Юк, Филүс тә җәйнең күпмедер өлешен эшләп уздырган. Җәй башында сабантуйларда эшләп, тамашачылар белән очрашып тордык ди ул. Ә хәзер исә җырчы гаиләсе белән Башкортстан якларында кунак итә. Башта минем әти-әни янында ял итсәк, хәзер хатыным Илмираның туган ягына кайттык, дип уртаклашты Филүс. Җырчы гаиләсе белән табигатьтә ял итә, балык тота, җиләк җыя, су кыена икән. Саф һавада рәхәт, табигать кычагында улы улым белән туп типсәк, кичкенәсе әнисе белән безне күзәтеп тора, дип уртаклашты җырчы. Филүс шулай итеп яңа сезонга кеш туплый торсын, ә без аны тыңлап узыйк. Tırmış kuşağında, ikev yaşağında, bir-birimizni üzülüp süygende, altın küskününde, bası kengliginde, uturttuk biz yap-yaş imanlar. Altın küskününde, bası kengliginde, uturttuk biz yap-yaş imanlar. Күптән түгел, Салават Пәтхетдинов Instagram аккаунтына улы Рөстәмнең җир казуын видеога төшереп керткән иде. Биредә ул, улым чемпион булуына карамастан, өйдә дә тик тормый, эшләрендә булыша. Молодец, барыгызга да шундый балалар телим дип сөйли ул. Ә берничә көн элек кенә Салават әфәнде шулай ук бакчасыннан видеотасма элде. Анда ул хатыны Ләйсән ханым белән бергә карагат җыя. Җәй буе яңгырлар явуның бер яхшы ягы бар. Карагатлар уңган. Аллага шөкер ди ул. Карагатлары ире, яхшы, 4 чиләк тезелеп тора. Видео астына җырчы кыяр, помидор, сарымсакларның да яхшы булуын язган. Ләкин башка җиләк-җимеш яшелчә артыннан Салават Зәкиевич кибеткә барачагын белдерә. Бик уңмаганнардыр күрәсең. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп йөрәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем гүзәлкәем матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайгы күрмә. Сагышларга уралма. Туган көнең якты bulsun, barandı da yoğalma. Bәхетле bulup kaygı görme, sağışlarga uralma. Tuğan günün yaktı bulsun, barandı da yoğalma. ТМТВ премиялар лауреаты Алтын барысының яулаган топ-клип хит-парадын алып баручы Лилия Гимадинова икенче җыентыгын чыгарырга әзерләнеп йөри. Аның беренче әкият дип исемләнгән альбомы 2015 елда дөнья күргән иде. Ә киләсе җыентыгы Тешләрем дип аталачак. Барс Медиа компаниясе белән бергәлектә чыгачак дискта барысы 19 җыр тупланган. Аларның икесе караоке форматында ясалган. Тамашачыларга үзенең җырларына гына җиткерәсем түгел, аларны башкарып карау мөмкинлеген дә тудырасым килде, ди җырчы. Диск август башында чыгар дип көтелә. Шулай ук Лилия әлеге җыентыкның тамашачылар тарафыннан яхшы кабул ителүен өмет итә. Тамашачыма ышар дип уйлыйм. Диск өстендә бик озак һәм җентекләп эшләдем, ди ул. Бердә кайгырма, Лилия.
бар да яхшы булар, жыйынтыкны көтүп калабыз. Яратканда жан атканда бары дөньяда түгәрәк. Күңелләр канатланып оша, гүя язгы күбәрәк. Яратканда жан атканда күңелләр чәчәк ата, кызарып кояш батада, елмаеп таңнар ата. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Бара кышлар безгә тиң. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Барлы булыйк синдә мин. Шоу-біз тапшырының күркәм традициясына килеп җиттек. Әлеге орында мин сезгә татар эстрадасының иң яңа клибын күрсәтәм. Экраннарда Илдар Ямалиевның «Килмә җырына» ТМТV Production коллективы төшергән клип. Күңелле клипны бергәләп карыйк. Синең күзләреңә карыйм, карыйм, син минеке икәнеңне аңлыйм. Күрешергә минутларны саныйм, синсез бу дөньяда яши алмыйм. Калганнарның яннарына килмә, килмә син, яратам дип йөрмә, йөрмә син. Синне ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бары мин. Калганнарның яннарына килмә, килмә син, яратам дип йөрмә, йөрмә син. Синне ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бары мин. Бу җырымны сиңа багышладым, гашыйк итте сихри карашларың. Чәчәк бәйләннәре кулларымда, мәңгелеккә минеке булганда. Калганнарның яннарына килмә, килмә син, яратам дип йөрмә, йөрмә син. Синне ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бары мин. Калганнарның яннарына килмә, килмә син, яратам дип
Узган атнада гына TMTV Production коллективы үзенең чираттагы иҗат җимешен сезгә тәкъдим итте. Шигем юк. Аларның клипларын зарыгып көтәсездер. Онытылмаслык сюжет, кызыклы образлар, бәлки арагызда клип төшергә теләүчеләр бардыр. Димәк, сезгә тизрәк шалтыратырга һәм язырга кирәк. Ямьле җәй айларында тәмле клип төшереп калырга ашыгыгыз. Шоу-биз тапшыруның алыштыргысыз корреспонденты Дамир Зиннатуллин бу чыгарылышта сезне яшь җырчы Нәркис Зиннатуллин белән таныштырыр. TMTV премиялары лауреаты булган җырчының алдагы көнгә планнары нинди? Нәркизнең татар эстрадасына карашы нинди? Әлеге сорауларга җавап киләсе минутларда. Һәм әлбәттә, ике Зиннатуллинның автоузышы шулай ук сезнең хозурыгызга карыйбыз. Сәлам дуслар, урамда ниһаять җәй, кояш, эссе. Ләкин без бүген урамда төшермибез. Без хәзер генә урамда остырабыз, ләкин без сезнең белән бүген Форсаж картинг үзәгенә килдек. Һәм бүген бездә кунакта татар эстрадасына беренче тәүге адымнарын ясаучы, популярлыкка омтылучы, үз йылдызын табучы дип әйтим микән инде, TMTV премиясе лауреаты Нәркис Зиннатуллин. Нәркис, сәлам. Дамир Зиннатуллин, сәлам. Хәлләр? Яхшы? Зиннатуллиннарның хәлләре яхшы булырга тиеш инде. Ничегрәк килеп җиттең? Әйбәт менә, ничек матур һава торышы, теге яңгырлардан соң шундый рәхәт, Казанга килгәч кояш, ял итәсе килә. Юллар ардырмадымы? Ерактан килгән дип беләмисең? Ничәдер километр? 240 километр, алай бик ерак түгел. Иртә белән сәгать туннарда чыктык, чыктым, килеп җиттем. Дуслар, әлеге репортажда без Нәркис Зиннатуллин белән якынрак танышырбыз һәм инде сөйләшербез. Бездән аерылмагыз. Нәркис, әйдә синең белән хәзер якынрак танышып китик. Кайсы яклардан буласың? Кайсы як егете син? Мин Түбән Кама егете, Түбән Кама районы Чалыбаш авылыннан. Үзем туым, үзем яшим Түбән Камада. Түбән Кама районы синең белән горурланадыр дип уйлыйм инде. Әти-әниләрең кемнәр булып эшли? Алар белән таныштырып кит әле. Әни минем эшли клубта анда худрук. И библиотекада шул, бер зданиедә авылда. Авыл концертлары, ниләре дигәндәй концертлар, сабан туйларны үткәрәләр инде бәйрәмнәрне. Әти эшли безнең әти эшли КамАЗда. Үзенең йөк машинасы бар инде, перевозка белән заниматься итә. Гадәттә кичкенә балалар әтиләре шул шофер булса, кичкенә вакытта шофер булырга хыялланалар. Син дә шулай шофер булырга хыяллангандыңмы, яисә инде кичкенә вакыттан җырчы буласың килдеме? Мин шулай ничек дип әйтик, укып бетергәннән соң, әйтә сиңа да теге бер КамАЗ алыйк. Давай син дә КамАЗда йөр. Миңа теге миңа бик ошамый андый эш, теге андый профессия. Мин әйтәм, юк, лучше давай үзем бөтен төрле сферада тырышып карыйм дип. Алдан ук мин теге музыканы яратайм. Теге музыканы тыңлыйм. Шуңа күрә КамАЗлар техника ягына якын килмәдем. Әниең инде сабан туйлар, концертлар 8 март, 23 февраль. Анда әниләр көне, бөтен яңа еллар, бөтен бәйрәмнәрне оештыра торган булгандыр инде. Син инде анда почетный кунак булгансыңдыр, җырчы булгансыңдыр, әйме? Теге бөтенесе уйлыйм мин теге мәктәптән үк җырлаган дип. Садиктан в основном бит инде иңберче кеше садикта җырлый, мәктәптә җырлый. Но мин теге садикта да, мәктәптә дә җырламадым. Соңгы тапкыр, беренче тапкыр мин мәктәпне бетергәндә выпускнойда җырладым. Булай теге бик җырлаганым теге авылда, бәлки чакта бик җырламадым инде. Менә теге бер тапкыр әниләр бәйрәменә генә кайтып килдем дә, быел сабан туйга да кайтып булмады. Әни чакырган. Акча эшләрдең? Сезон вакыты булгач, теге әни әйтеп кара да сабан туйга кайта алмыйсыңмы дип вакыт булмагач, аңлый инде ул мине. Менә җырга моңга гашык булуың кемнән күбрәк? Әниеңнән дип уйлыйм инде мин, ләкин бәлки әтиең дә роль артында җырлап йөридер. Юк, әти вообще үзен җырлый белмәй. Теге музыканы кызык инде ул. Аңа мәсәлән, сез матур кызларын күбәләккә җырласаң да ул аны аермый инде. Шундый теге. Любой кеше матур җырлый, все бетте. Әти ягыннан безнең бар, аларның абыйлары тоже баянда гармонда уйный иде. Инде мәрхүм. Әни ягыннан күбесе җырлый, уйный белә инде. Менә синең иҗатка кирип китүеңә әти-әниләрең ничегрәк карады? Каршы килмәдеме?
Әле синең әтиең бит машинага, рульгә утыртырга теләгән, әниең нәрсә дип уйлаган икән? Тәнкыйть булдымы? Но безнең яни беләти алай теге каршы килә торган кеше түгел, поддержать итәләр. Мәсәлән, бер эш башлыйсың икән, главный үзең беләсең, если син үзең беләсең икән, белеп тотынасыңдыр. Теге главный башлаган эшеңнең барып чыксаң гына диләр инде. Ә менә аңлыйсың бит инде үзең дә теге яшерен батырын түгел, иҗат гомумән акча таләп итә. Әз генә дә түгел, күп акча таләп итә. Ул да булса раскрутка, җырлар яздыру, клиплар төшерү. Ә менә бу яктан синең ничегрәк? Акча ягыннан, финанс ягыннан ярдәм итүчеләр бармы, яисә үзең тырышасыңмы? Но ул теге ярдәм итүчеләр дигәннән теге бин кабинетлар шакып диләр бит инде. Абзыйлардан соранып, алай торып теге йөргәнем юк. Мин теге в основном теге үзем тырышып анда мин әйтмим теге соңгы акчаны барып анда җыр алам дип. Теге бер аңлыйсыңдыр инде, бер оборотка кергәч инде ул үзеннән үзе бара ул теге мотор җыры килеп чыга икән аласың, юк икән юк теге менә шулайрак. Нәркис конкуренция килгәндә, ул хәзер артык зур дип әйтергә була. Яшьләр күп киләләр Татарстанга җырлыйлар бит инде. Син конкуренциядан куркасыңмы? Менә дөресен генә әйт әле. Но конкуренциядан теге куркам дип конкуренция барлык эштә дә бар инде ул. Конкуренциядан алай теге куркам дип әйтмим инде теге. Ну, нәрсәсеннән куркасың инде? Тыңлыйлар икән, тыңлыйлар, бит тыңламыйлар икән, бүтән кешене тыңлыйлар. Ансы конкуренция булырга тиеш. Һәм теге мин әйтмим теге менә бу конкуренция, менә бу стильдә җырлый, бу сузып җырлый, бу сикереп җырлый, бу тыныч җырлый. Алай теге әйтә алмыйм, но һәр кешенең теге төрле сферада барсын теге җыр. Русский эстрадада бит инде Калинканы гына җырламыйлар. Шуңа күрә теге бар европейский, теге бар теге рэп менә. Мин теге төрле сферада булсалар, наоборот, лучше татар эстрадасында, күп сферада. Ә син үзеңнең стилеңне таптыңмы әле? Эзлисеңме әле? Стильне таптым. Нинди ул синең стилең? Стиль теге ничек дип әйтим, аңлатып әйткәндә инде ул теге сикереп бии торганда нык яшәрский дә түгел, теге сузып та бармыйсың, ничек дип әйтим сиңа, менә середина бара, теге өлкәннәргә, яшьләргә дә ошарлыграк тырышам инде. Ә менә конкуренцияга килгәндә, син татар солянкаларда төрле концертларда булганың бар, яшьләр белән дә аралашканың бар. Конкуренция нык сизеләме? Негатив мөнәсәбәтләр булгалыймы? Синең белән исәнләшмичә китергә мөмкиннәр. Яисә гомумән кем инде бу яңа артист аралашмыйча да китергә мөмкиннәрме? Но андый булгалый, мәсәлән, бар инде кайсы сәнәшә, кайсы сәнәшмәй. Ансына мин теге бик теге күңелем кайта дип утырмыйм. Төрле кеше, төрле характерда була. Кемнеңдер проблемасы булырга может. Алай. Сәнәшә килгән кеше сәнәшә юк икән, юк. Ансы нигә переживать итмим инде. Ә менә синдә нинди булса да бер изюминка булырга тиеш. Менә нәрсә синдә изюминка дип уйлыйсың? Кайсы тешең, кайсы җирең, кайсы нәрсәң икән? Но изюминкадан бу сорауга теге җавап теге ну бире алмыйм дисәм дә була, бире алам дисәм дә була. Ну кешедән мин сораганым юк. Күп теге әйтәләр менә теге бар бөтен кешедә идеал булмый, бөтен кешегә дә ярап битеп булмый. Кемдер әйтә, язучыларга менә шундый теге матур җырлыйсыз, тыңларга матур. Кемдер язып куярга может теге тырышырга әле сиңа дип тә язырга может. Менә шундыйрак. Булай әйтә алмыйм теге нинди нәрсә белән теге кешене тартам дип. Может бәлким теге дальнейшем белермен теге әйтерләр. Менә шул җирең синең ошо кешегә дип. Теге җырчыда була бит. Кешенең бер теге берәр я поклон ашарга может, я елмаю, я сикереп җырлау. Фишкасы. Фишка я. Син фишка өстендә эшлисеңме, фишкаларыңны эзлисеңме? Фишкаларда карыйм инде менә кеше кемнеңдирәк теге кул күтәрүгә әйтергә может, шул поклонга. Но монсы теге әйтәсем килмәй инде теге. Сезгә шул фишка дип әйтәсе килмәй. Бәлки дальнейшем күренер ул. Нәркис синең белән инде без әле алга таба да аралашырбыз. Синең турында күбрәк белербез. Әлеге мизгелдә әнә теге егетләр кебек картларда йөрербез. Ничегрәк булыр икән? Карый гайда, киттек. Нәкъ монда очрашабыз аннары.
Biz әзер, biz киттек. Син монда ердә йөргәнең бар дип беләм. Әлбәттә, йөргәнем моның белән. Анда ашыклык, монда капканган бит. Анда ашыклыкта, бер тапкыр йөргәнем бар Әлмәт шәһәрендә. Син тизлекне гомумән яратасыңмы? Тизлекне яратам, әгәр дә куркыныч булмаса, әгәр дә югары яхшы булса, Машинада тиз йөрисеңме? ашыкканда. Дуслар, biz әзер, мин әзер, ул әзер, biz китәбез. Килеп җиттек. Кем җиңде? Мин җиңдем, мин беренче килеп җиттем бит. Ләкин беренче мин бардым көктә. Син беренче бардың. Тиктер аңлап битер булмады. Ул беренче барды. Мине беренче финишка керттеләр. Аянсы шулай ятан. Без әле син белән зирәктә бер урында туктадык. Арганнар күп булды. Ничегрәк син ашадымы? Вообще, теге ничектер шабырга кызык инде. Теге анда теге узырга була, беләсеңме качан? Әгәр дә син теге алдагы бара торган теге көндәш, соперник дисәк була, әгәр дә ул берәр ошибка җибәрсә, ансы Синең ошибкалар булды бугай. Булды, ошибка булды. Мин соңыннан гына соңрак белдем, оказывается, рульны до конца барып бетергәч, газны үзе җибәрә. Аны әз генә барасың, газ гел полный тора. Ансын соңрак. Ярар, Нәркис, булды. Давай. Рәхмәт сиңа шундай узышу өчен. ТМТV премиясы алгач синең тормышың нык үзгәрдеме? Үзгәрде дип, теге ничек дип әйтим, кызыксынучылар күбрәк. Теге үземә кызыксынучылар, сораучылар әзергенә күбрәк күбәйде. Теге үземә шундай теге бик приятно булды. Түгән Камадан килеп, шунда яшәп, менә Казанда TMTV премиясы алып кайту, шундай зур концертный чарада катнашу, шун приятно. Ялкынланган йөрәгемдә син, гел бу шатлыгым бөртегем. Акыш күлен хәтерләтәләр, матур күзләрең кирпегем. Керсен мәхәббәтем сине генә, уллык хисләр уртак түгелме? Мин алам синнән күземне, юат син һәр минем күңелне. Менә синең иҗатташ дусларың, гомумән дусларыңның фикерләре үзгәрдеме синең турында? Юк, алай бик үзгәрмәде. Алар үземнең теге бик якын дуслар бар минем. Иҗаттан дуслар теге дип инде бар берничә генә бит инде бар, алар белән күп шалтыра төштүрмисең, бар теге иң якын дуслар. Алар якын дуслар өчен нәрсә үзгәрсен? Нәркис инде. Менә гомумән битендә алганда, кеше нинди булса үрләргә менә башлагач, аның я дуслары, я аралашу торган кешеләрнең фикерләре үзгәрә. Ничек булса башка төрле карый башлар. Синең булай булганы юк димәк. Дусларның юк, алай теге үзгәрмәде. Мин әйтмәсем, анда шулай итеп якынрак дуслашалар, кемнәрдер көнләшеп напарут, сөйләшмиләр дип әйтмәсем. Миндә дуслар да әйтә алам, теге күп түгел инде ул дуслар. Бар шундый якын дуслар, алар теге чын-чынлап шатланалар дигәндәй, аларның карашлары шул миңа ничек миндә шулай. TMTV премиясының абыйсы дип әйтәсе килә, ул да булса инде Татар җыры фестивале, ул да инде декабрьдә уза. Әлеге фестивальдә номинантлар арасында үзеңне күрәсеңме, күрергә теләр идеңме? Булса яхшы булыр иде, барыбер шундый зур концертларда катнашулары үзе теге бәйрәм сыман. Нәркис, инде алга таба дәвам итәрбез. Барлыгы ничә җырың бар, ничә клипың бар? Клип, минем бер клип бар. 15 җыр бар. 15-16, анда бар инде алынган җырлар, аларны әле ясап бетерәсе бар. Алар теге черновой вариантта гына ясыйсы бар аларны. Булай 11 җыр инде, 15-16 җыр конкретно җырлый торган.
Дөресен әйткәндә, тагын 5 җыр яздырсаң, инде сольный концерт белән чыгып китәргә була. Син үзеңне сольный концертка әзер дип уйлыйсыңмы? Көтәләр микән сине гомумән тамашачылар? Ну, тамашачылар көтә микән ансын теге көткәне көтә көтмәгәне юктыр инде ансын теге мин әле бик белмим. Но концертка әле теге полностью бүген чыктым да киттем дип әйтә алмыйм. Теге барыбер теге опыт кирәк бит инде барыбер. Хәзер үзең беләсең. Теге утлар, мощный звук кирәк. Андый чиракта гына бит инде була. Булай 20 җырым бар, әйдә чыгып киттем дип кенә андый теге желание юк минем аны. Булса булсын, булмаса юк. Татар эстрадасын җиңел кәсеп дип уйлап, акча эшләргә керүче артистлар бар. Син үзеңне андыйларга кертергә мөмкинсеңме? Яисә синең барыбер күбрәк күңел тартамы? Но беренче чиратта әйттем инде, мин теге музыканы яратам, музыка белән эшләргә яратам, теге халык белән эшләргә яратам. Ал теге хәзерге заманасына карап инде барыбер әзрәк кенә теге кереме булмаса инде теге мин музыканы яратам дип, теге кеше яратам дип бит инде теге ашамыйча утырып булмый. Альтруизм. Шуңа күрә теге эшедә булсын, теге әзрәк кенә акчасы да булсын, алай булганда була. Музыкаль белемгә килгәндә, хәзер бик тә инде музыкаль белемне карыйлар, сырыйлар, ул бәлки кемгәдер кирәкмидер, ләкин сорарга кирәк. Музыкаль белемең бармы? Но музыкаль белем ул барыбер кирәкле әйбер, музыкаль белемсез теге кемнәрдер может шундый теге от Бога дип әйтим, машина музыкаль белемсез булыр. Мин теге музыкаль училищеда белем алган кеше. Музыкаль училище белемең бар, гомумән югары уку белем йортына кергә теләгең юкмы? Музыка буенча алай теге минем әзрәк базым бар инде теге мин может югары белем уку йортына кирип хайран әзрәк тагын да булышадыр. Ну алай теге бик янып киеп йөрмим инде. Булай мин кергәнем бит инде Казанга 3нче курска, 1нче курска институтка заочно. Анда менә шушы Мәдәният институтынамы? Юк. Инженер механикка кергән идем. Шушы эш белән мине 3нче курстан кудылар. Ни сәбәпле? Сырлап бирдеңме? Долыклар бар иде. Долыклар. Мин моны хәзер план бар инде. Быел әгәр дә Алла бирса, быел кирдән 3нче курска кирип, таңа 2 генә ел калды, 2 ел ярым гына калды, бетерергә инде беренче. Менә кара, белемгә килгәндә музыкаль белем, югары музыкаль белем кирәге чыгарга мөмкин. Ул да булса Татарстанның халык артисты, Россиянең халык артисты исемен биргәндә сырыйлар аны. Менә сиңа шундый мизгилләр килеп җитсә, нишлисең? Укырга керәм. Укыйсың, аннары көтәсең, аннары бирәләр. Ну, андый планнар белән әле теге уйлаганым юк. Может, кем белгән, может, 1 ел теге берәр елдан 2нче елга может институтка да керәсе килер. Алай әйтә алмыйм әле, ансын теге уйлап бетергән юк. Менә синең максатлар төзелгән, хәзерге алдагы ярты елга максатлар ниндирәк? Нәрсә эшләргә җыенасың? Планнар нинди? Ну, планнар минем теге кешегә яңа җыр, менә яңа тырышып яңа берәр төрле җыр чыгарырга. Мин сине Эльмира Сөләйманова белән балан ачы шул балам дигән клипта күрдем. Син үзең күрдеңме әле ул клипны? Үзем хәзер яшерим батырым түгел. 3 көнлек кенә телевизордан менә ачкан идем TMTV каналын, шул клипне әйләндерәләр, күрдем. Эльмира Сөләйманова ничә сум акча түләргә туры килде әлеге клипка эләгер өчен? Яисә кемгә түләргә туры килде? Яшерим батырым түгел. Бер тиен дә бирмәдем. Ул вообще былай килеп чыкты. Мин Түбән Камада, безнең Түбән Кама ягында төшерделәр аны. Минем төшерүчеләргә, режиссерларга күрсәткәннәр фотографияларны. Әле мин үзем ул клип турында белмим. Алар төшерергә инде алар көнендә бер нәрсә дә белмим. Шулай итеп миңа Эльмира шалтырата инде. Эльмира әйтә, менә ди синең фотографияңа күрсәткән икти режиссерларга. Син самый подходящий кеше, безнең 3-4 кешелек күрсәткәннәр инде. Безнең менә шушы рольдә уйнарга ди. Шуннан соң вакытың бармы диде. Шуннан
теге әйтәләр бит корабль янына бал спонтанно килеп чыкты ул. Менә бардым да киемнәр бирделәр, киендем дә, үземнең дубльләрне төштем дә, шулай удача килеп чыкты ул, белмим. Пиар инде бу, пиар өчен. Юк, мин ул теге пиар бер инде ул уйланып эшләнә торганнар. Бу уйланмыйча вообще менә теге менә пиарга керәм, нитәм дип түгел, просто менә шалтыраттылар, бардым, төштем, киттем менә. Көнендә менә иртә белән сәгать 9-да шалтыраттылар. 10-га барып, уже барып 12-ләргә барып төштек инде. Бәхетең бар икән инде алайса. Бардыр инде. Эльмира белән аралашырга туры килгәндер инде. Гомумән Эльмира эшләү дәверендә ниндирәк дип нәтиҗә ясадың? Эльмира белән без бит инде былай да теге танышлар, сөйләшеп, аралашып торабыз дигәндәй. Ну, Эльмира белән яхшы, ничек дип әйтим, әйткән эшләрен тиз генә төштек, киттем дигәндәй. Ну, яхшы шәне дә, яхшы дәвер. Үзендә алдагы көндә клипка чакырырга теләр имисең? Син аның клибында төштең? Хәзер ул синең клипта төшәргә тиеш. Андый уй белән түгелме? Аллай дөрес килеп чыкмас ул. Дөрес килеп чыга. Менә шулай Эльмира Сөләймановна Нәркис Зиннәтуллина үзенең клибына чакырмаячак. Ну, дөрес килеп чыкмый ул алай. Теге ул миндә, мин анда, ул миндә, мин анда әйбер юкмы синең? Әйтәләр бит әле, сәхнәгә караганда сәхнә артык кызыграк дип. Син менә белән килешәсеңме? Сәхнә артында интригалар, сүзләр, ул бит инде барыбер теге үзенә бер кешегә халыкка кызык. Шунсы теге миңа шунсы кызык булды, беренче тапкырларны теге. Аннар ничектер елешәсең инде. Беренче тапкырларны сәхнәдә шундай теге басынкы тыныч кеше, артта совсем икенче кеше теге юморист, кеше көлдерә, бөтен артистларны көлдерә. Монда шундай тыныч кына сәхнәдә тыныч кына басынкы. Сәхнәдә теге юморист кеше артта теге бик серьезный гына утырган, может теге исәнәшәсең, сәлам, все бетте. Шундый рай. Инде хәзер синең гаилә турында сорыйсым килә. Гомумән син гаиләле кешеме, өйләнгәнме, өйләнмәгәнме? Буның турында сорыйм инде. Мин өйләнгән. Хатын бар дип әйтәм бәймен. Малай бар. Менә Ягышмасам син миннән 1-2 яшькә генә улы. Аңа шуңа карамастан синең дә бер балаң бар, өйләнгән бит инде. Ничегрәк син менә шулай иртәрәк өйләнергә булдың? Ул теге иртә бик иртә түгел инде ул. Минем малайга бит инде 5 яшь түгел. Яшь ярым, яшь 6 ай. Теге мин әйтмәс идем иртә дип. Ул 22-23 иртә, 24 иртә, 25 может иртәрәктер инде ул. Минем возрастка иртә түгел. Гаиләгә килгәндә инде кайсы бер очракта иҗатны өскә күтәргәндә гаилә кымшауларга мөмкин. Син моның турында уйлап алдыңмы? Ну, мин әйтмәс идем теге гаилә кымшаулы дип. Ничек инде, ничек үзеңне күрсәтәсең инде, әзгенә бит инде эштә дә гаиләгә дә әзрәк внимание бирергә кирәк. Аннары теге мин бер дә килешмим шундый әйтем белән. Вот менә мин иң беренче карьера төзим. Диләр, менә кая әле монда акча җитмәй, тегеңә бирергә, моңа бирергә кирәк. Бала булса, баланы анда памперс кирәк, үстерергә кирәк, кием кирәк. Менә бер әйтәсе килә, менә бала туа, әйме. Мин мәсәлән алдан элекке өйләнгәнгә караганда мин хәзер күбрәк ничек дип әйтим, әзрәк состоятельныйрак, чем өйләнгәнче. Өйләнгәнче дә эшлидем, өйләнгәч тә эшлим. Бала туа дип теге ачу торган юк. Бала теге үз бәхете, үз акчасы белән туа диләр. Теге әйтергә кирәк. Теге мин әле байымадым, мин әле акчам юк, әле мин күтәрелмәдем, әле мин карьера юк дип теге 35-кә хәтле барырга була, 40-ка хәтле барырга була. Бала үсә инде ул шунда кырыйда. Кымшаулаган вакытлар буламы? Яисә син гастрольләргә чыгып китәсең, гаилә белән калырга кирәк. Ул вакытта бит инде бераз күңелне тырный. Теге алар үзләре генә калды дипме? Ул якка борчылмыйм, безнең Түбән Камадан минем хатын бит. Анда безнең ерак түгел, урамда теща бар. Әби бар. Алар шунда мин бер кая китсәм инде, алар шунда барып торалар инде. Теща белән мөнәсәбәтләр ничегрәк икән? Әйбәт. Гадәттә әйтүне киләләр, теща белән кияүнең арасы шундый мәзәкләргә тулы, сезнең алай түгел. Юк. Син яшь. Кызлар сиңа карый. Фанатларың барды дип уйлыйм инде әкрен генә. Монда көнләшергә урын бар. Тормыш иптәшең көнләшәмесең?
Yok, андай теге бик нәрсә теге может көннәрсәдер, но алай иттереп чыгармый инде теге менә көннәрсәм дип чыгармый. Андый поводлар бик күрсәтмәй. Ул көннәрсә дип ул әгәр дә чыгарса инде, бәлки теге әзрәк кенә миңа да авыр булыр. Ул алай бик күрсәтмәй. Гаиләгә килгәндә син инде әти булдың, әймәм. Әти булулары ничегрәк икән ул? Но әзрәк кенә үзеңне ответственный рак бит инде әти булгач, ответственный, но теге барыбер теге мужик үземне санамыйм инде. Әле һаман шул теге яшь малай кебек. Ну шулайсыман инде. Әбине карарга булышасың. Ну, булышам, булышам. Идә булсам инде карашам, урамлап чыгабыз, ял итәбез, паркка барабыз, шундай. Яшь кеше бераз теге спорт белән дус булырга тиеш. Син дусмы, юкмы менә ачалы сырны? Дус идем студент вакытта. Заниматься итәем шаңгы белән заниматься итәем. Җәй көне теге йөгерү атлетика белән заниматься итәем. Теге гел упорно тренерлар белән теге мындай шагыя. Ябык. Хәзер тормыш иптәше бар, хәзер менә мондый. Мындыймы? Висага басып карыйм, әз генә теге вес 80-дән әз генә арта икән. Ага, мен әйтәм, күлмәкләргә сыйып булмый. Яңа күлмәк кирәк була, давай. Әзрәк кенә теге ашамча торырга могу инде. Ашамны хәзер кысам. Сәхнә кеше бит ул ябык кешеләрне ярата. Ябык түгел, менә мотор төз гәүдәлеләрне ярата. Син аның өстендә, үзеңнең өстендә эшләргә уйлыйсыңмы? Теге фитнес клубларда йөрмим, но әйтәм бит, әз генә теге веса әзрәк арта башлый икән. Барыбер теге әзрәк диетада утырмыйм, ашауны кысам инде. Әзрәк ашауны кысарга могу. Булай теге диеталарда утырып, фитнес клубларда алай ятканым юк. Дуслар, әлеге мизгелдә инде без Нәркис Зиннатуллин дигәннән бик матур фамилия әйтәсем килә. Зиннатуллин белән сау булашабыз һәм инде пока дип әйтәс килә. Бәлки әйтер сүзләрең бардыр. Тамашачыларга әйтәсе килә. Җырманга яратыгыз, көлеп яшәгез, юморны яратыгыз, телевизорны карагыз дип әйтәсе килә. Теге TNT-ны карагыз. Барыгызга да исәнлек, саулык, гаилә бәхете, исәнлектән Ходай аермасын. Барыгызга пока-пока. Шулай итеп, җәйнең 2 айы июльнең дә соңгы көннәре килеп җитте. Чын җәйне әле күргән юк. Кыяшлы 30 градуслы җәйне мин августта килер дип фаразлыйм. Фаразым чынга ашырмы, юкмы, вакыт күрсәтер. Әлегә саубуллашыйк. Урамда кояш булмаса да, күңелегез якты булсын дигән теләктә мин Иркә сезнең белән саубуллашам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.